Исәмсез, мөхтәрәм коллегалар, бүген Татар информ матбугат үзәгендә без Кариев театрының яңа логотипын тәкъдим итүгә багышланган матбугат конференциясен үткәрәбез. Шушында ук әлеге логотип конкурсында җиңүчеләр игълан ителәчәк һәм аларны бүләкләячәкләр. Безнең бүгенге спикерлар Ринат Аюпов, театрның баш режиссеры, Россиянең атказанган артисты, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе. Нури Ахмед Сафин, Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты, Розалина Мусабирова, Абдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театрының дизайнеры. Хәерле көн, исәмсез, мөхтәрәм кунаклар. Һәм инде шушы логотип конкурс уңаеннан җыелганбыз икән, әлбәттә беренче сорау шушы конкурс турында булыр. Бу конкурсны ни өчен үткәрергә булдыгыз? Кемнәр катнашты, ничә кеше катнашты һәм аларның эшләре нинди принциплар буенча бәяләнде? Розалина ханым, рәхим итегез. Хәерле иртә, хәерле көн. Рөхсәт итсәгез, мин рус телендә сөйләр идем бүген, чөнки безнең катнашучы җиңүчеләр ребрендинг буенча рус телендә, татар телен белеп бетермиләр. Но без иң элек әйтәсем килә театр турында. Безнең театрда шундый күп яңалыклар сентябрь аеннан башлап тамашачыларыбыз күрә бик мактыйлар, чөнки яңа постановкалар, яңа үзгәрешләр, алар турында әйтеп үтерләр әле безнең менә баш режиссерыбыз Ринат Мирзахасанович и Нури Ахмед абый безнең иң олы, безнең иң күренекле артистыбыз. Ребрендинг ул әлбәттә уздырыла иске тормыштан, иске узган гомердән яңа адымнар атлаганда. Менә мин мисал итеп китерә алам, без бит инде даже үзебезгә кием сайлаганда да без бит 5-10 ел элек кигән киемне бүген киясебез килми. Шундый ук безнең менә театрда да ул логотип вакытында шундый матур, бик заманына таман килгән иде. Хәзер инде вакыт уза тора, ул логотип бүгенге безнең адымнарга туры килсен өчен ул искерде дип әйтсәң дә була. Шуңа күрә яңа адымнар эшләгәч, яңа концепция белән театр эшли башлагач, яңа логотип, ребрендинг уздыру ул безнең көнебезнең мәсьәләсе булды уже. Аны тормышка ашырга кирәк вакыт җитте. Шуңа вот хәзер рөхсәт итсәгез рус теленә күчер идем. Ребрендинг нашего театра пришло просто время, логотип, который нам служил уже более 6 лет, он просто уже не соответствует тому времени, тем задачам, которые поставил театр перед собой. Сейчас новые задачи, новое время, все вокруг в современном мире меняется, и, естественно, театра тоже, облик театра, он меняется, поэтому необходимость ребрендинга, он был налицо, и руководство наше, вот в лице директора нашего замечательного, талантливого Гузель Рамзилевны Сагитовой и нашего любимого, талантливого режиссера Рината Мирзахасановича, всего коллектива было принято решение провести ребрендинг театра. Для ребрендинга, значит, было разработано положение специально конкурсное и разместили на всех средствах массовой информации на сайте Министерства культуры. То есть информация была доступна любому человеку в пределах России и даже, наверное, всего мира, поскольку просторы интернета бескрайни. И к нам, значит, поступило очень много заявок, стали направлять и художники маститые, и из Санкт-Петербурга, города Орла и так далее. И нас очень порадовало, активно участвовала молодежь. Поскольку мы позиционируем себя как молодежный театр, очень было для нас важно, что думает молодежь по этому поводу, их современное видение, поскольку это их родной театр, они должны выбирать это. Поэтому, значит, мы обратили внимание, что очень активно с нами стали участвовать Казанское художественное училище имени Фешина. Там талантливый преподаватель, дизайнер
Тимур Фатихович Мухамедзянов, он и Ольга Александровна, они директор училища, они организовали всех студентов и очень серьезно отнеслись, практически все параллели, всех групп активно делали логотипы. Ну, Институт культуры, конечно же, надо отметить, тоже интересные логотипы прислали. И дизайнерские компании тоже прислали. И когда уже был пройден первый этап отборочный, мы отсеяли, конечно, какие-то логотипы. Ну, разные были логотипы. Не скажу, что там были плохие. Но всегда конкурс есть конкурс. Мы же сильнейших выбираем, которые соответствуют всем критериям отбора. Там вот в положении прочитайте, я сейчас перечислять их не буду. Очень такие строгие критерии. И вот когда мы уже прошли первый этап конкурса, мы выставили на второй этап 18 логотипов на суд зрителей театра, на суд коллектива театра и разместили на соцсетях. И в итоге, значит, у нас получилось, что голосовал вся труппа, весь коллектив театра. Это у нас большой коллектив. Потом голосовали зрители и неравнодушные к судьбе нашего театра, к развитию нашего театра люди в соцсетях. Я была очень поражена, что, оказывается, наш театр любит большинство татарстанцев и не только. И москвичи там голосовали, и Петербург по всей России. Видимо, вот где располагается татарское землячество, всем не безразлична судьба нашего театра. В итоге, значит, общим голосованием были определены первые места призовые. И сегодня, пока еще никто их не знает, сегодня вот 3 человека узнают, кто из них победитель. Сильнейших 3 мы отобрали, и они сегодня ознакомят с презентацией. И мы озвучим, кто занял первое место, второе и третье. Әйдәгез презентацияларны хәзер карыйк. Презентацияларны Таманнар инде бүләкләү тантанасына күчәрбез. Бірінші болып мен Да. Ну, я должна сказать, что у нас из голосований получилось так, что первое-то место у нас определилось сразу, а второе место и третье, то вперед второе уходил, то есть 2 логотипа, они так конкурировали, и в итоге они так ровно встали, поэтому дирекция нашего театра, которая приняла окончательное решение, расставила, значит, места, дали первое место одному логотипу, второе и третье место разделили 2 победителя следующих. Значит, начнем тогда с... Любой из вас, кто вас, давайте, кто ближе сидит, давайте, Айгуль. Представлю Гильмуддинова Айгуль Ильдаровна. Здравствуйте. А можно презентацию скрыть, да? Нажимай сама на кнопку. Точек у меня, да? Да. Это другая. А другая презентация? Не моя. Ваша? Начинайте. Мною был разработан логотип для Татарского государственного театра юного зрителя имени Габдуллы Кариева. И в своем логотипе я постаралась передать несколько вещей. Первое, при создании логотипа я вдохновлялась национальными татарскими орнаментами, в том числе его пластикой, его цветовыми решениями, его такой красотой, которая есть, наверное, в каждом из нас, и мы просто гордимся этими орнаментами. Также я вдохновлялась рукописными шрифтами. И, естественно, так как театр несет имя Габдуллы Кариева, я взяла первую букву «К» как первую букву его фамилии. Вот. В логотипе идет соприкосновение 3 букв, и каждая из букв несет свой смысл. Первая буква бирюзового цвета, такая мягкая, плавная и немножечко воздушная. Она бирюзовый цвет, как я уже сказала, и она символизирует детский возраст, который очень в большом количестве посещает театр. То есть дети, для них создано множество спектаклей и мероприятий в данном театре. Вторая буква такая контрастная, яркая и смелая, такого кораллового цвета. Это символизирует, наверное, молодежный возраст, который также посещает в большом количестве данный театр.
Вот. А третья буква наиболее классическая буква, и она как раз-таки символизирует классический репертуар. Шрифт, то есть не буква, буква же одна. Буква одна, да, литера другая. Ну, как бы вот шрифт по-другому исполнен, да. Вот. Данный шрифт символизирует как раз-таки классический репертуар спектакля и такой более зрелый возраст, который посещает данный театр. Также был выбран шрифт, который наиболее читаемый. Сейчас в дизайне часто делается такой вот, ну, такая точка ставится именно на читаемых шрифтах, и шрифт может писаться и на русском, и на татарском языке, поддерживает и тот язык. Также были разработаны афиши. Афиши являются конструкторами, то есть при замене фотографии и замене текста данный конструктор может работать на любой спектакль. То есть если вы меняете название и фотографию внутри, это будет совершенно другой спектакль, и для каждого спектакля из 3 мною выбранных были разработаны 3 варианта разных афиш. То есть они не смогут надоесть, даже если их постоянно менять. Вот. Также была разработана программка театра. Она также является конструктором. Вы также можете менять текст и фотографию, и от этого будет меняться, естественно, спектакль, но это будет единый стиль, который будет узнаваться в любом месте. Всегда будут узнавать по цветам, по фирменным мною выбранным и по вот такому вот фирменному бренду. Вот так вот. Еще была сделана страничка сайта, в которой также использовались 3 основных цвета, которые были выбраны мной, и фирменный шрифт. Также, вот она поближе. Также мною были разработаны баннеры для Инстаграма, так как социальная сеть Инстаграм является очень востребованной среди молодежи, и даже я сама, если я зайду на страничку какого-либо места и увижу то, что страничка мне понравилась, она яркая и красивая, то я, наверное, приду в это место и посещу его, потому что мы очень большое количество информации сейчас потребляем именно из Инстаграма или из других социальных сетей. Вот они поближе. И также другие элементы фирменного стиля, в том числе футболки, сумки, блокнотики. Вот, приглашение. Оно вот поближе. Диплом также с фирменными цветами и с фирменными элементами. И благодарственное письмо. На этом все. Спасибо за внимание. Спасибо большое. Рахмет. Рахмет. И тағын бір логотип, міне Ангелина сейчас представит свой вариант. Ангелина, фамилия, сама представьтесь, пожалуйста, сами, фамилия Филимонова. Добрый день, я хочу приветствовать вас сегодня. Добрый день, я хочу вас приветствовать сегодня. Меня зовут Филимонова Ангелина, и я хочу представить свою работу для театра имени Кореева. Логотип – это основа фирменного стиля театра. Для него я разработала именно 2 логотипа на русском и татарском языке, так как все-таки у нас казанский татарский театр, и это очень важно. Чем же я вдохновлялась? Я взяла за основу букву «К», так как все-таки у нас театр имени Кореева, и его творчество, это очень важно. Она именно выступила основой моего логотипа. Также софиты, они придают некую атмосферность, драматичность, и тем самым выражают как раз стилизацию в букве «К». Также декорации и, конечно же, сцены – это одно из важных составляющих театра, и поэтому они выражены в логотипе в неком таких черных цветовых акцентах. Круг – это символ объединения 2 народов, именно русского и татарского, так как мы все-таки Республика Татарстан. И также объединение 2 поколений, так как в театр ходят не только дети, не только взрослые, но и юноши, и молодежь. Шрифт подобран именно такой тонкий, изящный. Я хотела этой фразы Габдуллы Тукая вам продемонстрировать, как он работает. Афиша. Афиша представляет собой тоже конструктор. Она универсальна и очень удобна тем, что вы
За сжатый срок времени вы буквально за 5 минут можете поменять именно фотографию, название, даты, и у вас будет новая афиша. И будет поддерживать также фирменный стиль. Вы можете увидеть, как она выглядит в среде. Разработка фирменного стиля. Стиль, он должен поддерживать прежде всего логотип театра. И это такие ромбовидные плашки вытянутые. Они строгие, лаконичные, не отвлекают внимания и также выдержаны в цвете фирменного стиля. Можете увидеть их на носителях различных, таких как приглашения, программки. И они все также поддерживают формат конструктора, то есть поменяв текст, даты, название спектакля, фотографию, все это можно быстро заменить и получить новый продукт. Разработка страницы сайта. Сайт я сделала также в фирменном стиле, не отвлекающие элементы в виде плашек, ромбов. Также стал удобнее интерфейс, появился поиск, чтобы легче было искать именно нужный спектакль, и быстрая корзина, чтобы быстрее покупать, приобрести билет на театр. Вы можете увидеть их как раз, как выглядит в среде. Также представлен как раз стиль в других его ипостасях, именно таких как продукция фирменной. Это блокноты, ручки, значки, футболки, сумки. На этом моя презентация окончена. Спасибо всем за внимание. Спасибо. Инде бүләкләүгә күчәбезме? Нет, еще не успела, хотела. Юк. Третий у нас победитель. Его сегодня по уважительной причине нет. Шетелдә ул. Шетелдә, да. Мин сезгә үзем күрсәтә алам, рөхсәт Әлбәттә. итсәгез. Әйдәгез. Да. Так. Включить надо сказать. Все. Третий логотип нас представляет Аюпов Ильдар. Тоже интересная работа. Главный прием логотипа – резкие прямые линии под углом 45 градусов. Логотип олицетворяет свойственную молодежи резкость, прямоту, устремление в будущее. Логотип хорошо смотрится и в светлом исполнении на темном фоне. Вот это 3 интерпретации, то есть без поддержки шрифтовой, то есть текстовой информации с текстом «Еш тамашачи театра» и чуть ниже полное предложение полностью Габдулла Кариев исемендәге Казан татар «Еш тамашачи театры» деген. Цвета төрле төсләрне кулланырга мөмкин, безгә мөрәҗәгать итә. По нашему мнению, фирменный стиль театра не должен быть ограничен цветами. Однако, чтобы поддержать, подчеркнуть стиль, рекомендуем использовать яркие градиенты и темный фон. Для крупных заголовков мы предлагаем использовать шрифт Quanels. Текст заголовков иногда может выходить за рамки графики, как символ юношеского бунтарства и объявление о готовности выходить за границы стандартного. Кстати, этот текст избран шрифтом, который мы предлагаем в качестве дополнительного для верстки длинных текстов. Шрифт. Афиши всегда оформляются цветным углом. Цифры разворачиваются, этот прием быстро запомнится, и постеры будут узнаваемы среди множества других плакатов. В зависимости от возрастной категории спектакля афиши можно оформлять более детски. Похулиганить немножко, да.
Печатные материалы, программки и другие материалы также оформляются треугольниками и диагоналями. Для каждого спектакля могут быть подобраны свои цвета в зависимости от возраста аудитории и смысловой нагрузки. Очень симпатичная такая программа, на мой взгляд. Сайт. Вот предлагается оформление первой страницы сайта. Главная страница сайта построена по принципу афиши. Ближайшее представление крупно, следующее чуть меньше. Кнопка «Купить билеты» ставится на каждый спектакль. Это удобная логистика, об этом уже сейчас все разработчики сайтов заботятся. Ну и вот как это может выглядеть, как пример в пространстве, в данном случае на футболке. Бикзур рахмат. Рахмат. Инде бүләклейбезме? Директорыбыз да килеп җитте. Я думаю, вот директору нашего театра Гузель Рамзелевне Сагитовой уже пришло время дать слово, и главному режиссеру Ринату Хасановичу. Да. Значит, Бикзур рахмет. Чынында логотип кына түгел, инде безнең театрның йөзен булдыручы стильны сойлау жеңіл булмады диергә кирәктер. Әлбәттә, әгәр дә бик сезнең ачыктан ачык сөйләшсәк, менә күңел 100% менә бу дигән бәлки логотип булмагандыр да. Ләкин менә шушы логотиплар арасында инде шундый үзенчәлеклеләр булган икән, әйтеп киткәнсездер инде 16 логотип безнең отборочный тур үтте. Һәм инде менә безнең шатлыкка Ринат абыйга һәм миңа шушы логотиплар әле килгәч тә ошаган логотип. Хәтта тамашачылар халык санында күп җыйды. Иң күп тавыш бирүче ул беренче урын алды логотип. Ангелина Андреевна Филимонова. Первое место. Ангелина, большое спасибо. У вас какой курс? сюда Чыгыгыз мында фотограф төшерсен. Третий курс. Фешн училище. Мы желаем вам дальнейших успехов. Пусть это вот первая победа. Первая? Может, уже были победы. Нет, первая победа будет не первая. А не последняя. Да. Вот этот сертификат на 30 тысяч. Сертификаты открой и сфотографируйся, Ангелина. Ошата. Да. И это наш первый конкурс в театре вот за этот срок. Да. Поздравляем. Икенче урынны біз икене эшләргә булдык. Бу тамашачылар фикере буенча да шулай килеп чыкты. Һәм инде без комиссияда шулай ук Минкалип яңа буын җыйыны җитәкчесе буларак та Илдарны 3нче урынга калдырмадык. Чөнки сез күргәнсездер, Илдарның эшендә хәтта калип кебек язу тора. Күрәсезме футболкада. Шуңа без аны шушы логотипны Илдар Аюповның калипкә алырга булдык, чөнки калипның 5 ел узгач шулай инде яңартасы бар иде. Илдар Аюповка һәм Айгөл Гилметдиновага 2нче урын, 2 место. Поздравляю. Модель красавица. Шундай менә матур кызлар безнең Здесь училищесендә. тоже денежная премия. Димәк, яңартылган фирменный стильле Кариев театры безне кайчан каршы алачак инде? 22 декабрьдә вакыт әйтелгәнчә, безнең әлбәттә барлык хезмәткәрләрдә хәзер теге вакытны әйткән идек, кырмыскалар, менә балкыртлары кебек эшлибез. Инде Розалина Мирзаевны ул көн-төн йокламый, ябыгы бетте. Менә шушы училище балалары белән, студентлары белән һәм Ольга Гилмутдинова ярдәме белән
Ул безнең училищесының җитәкчесе, директоры. Фойе эшлибез, яңартабыз. Һәм инде әлбәттә сайт яңартыла. 22-сенә бөтенләй 100% яңартылып килеп җитешмәячәкбез. Шулай бит, Розалина ханым, чөнки барыбер дә менә сайтны яңарту өчен безгә белгечләр, мин аны башлаганда ук әйткән идем, 1 елдан артык вакыт кирәк дигәнләр, чөнки монда һәрбер спектакльнең сурәтләре үзгәрергә тиеш. Хәзер инде без менә Рәмис Нәҗмиевне эшкә алдык. Ул безнең бөтен менә шушы яңарту эшләрен шулай алып бара. Барыбызның да эше күп, ләкин 22 декабрьгә безнең яртылаш яңаруны күрә аласыз. Һәм инде 22 декабрьдә спектакль, нинди спектакль белән каршы алачак бу яңартуларны, Ринат әфәнде? 22 декабрьне без барыбыз да беләбез, Татар театрына нигез салу датасы инде. Без моны искәртеп, театрыбызның 30 еллык юбилеен 22 декабрьдә уздырырга ниятләдек. Һәм бу безнең театрның гына түгел, гомумән бөтен театрларның бөтенлеге иттереп бу көнне сайладык. Бу гади генә концерт та түгел, спектакль да түгел, менә театрның 30 еллыгын тәшкил иткән, аның репертуарын, аның шәхесләрен, аның драмасында, аның алып баруч, аның әйдәп баручы артистларын да һәм әлбәттә безнең шушы театрга нигез салучыларның берсе Фәрит абый Хәбибуллин турында да бик зур эчтәлекле булган шоу тәкъдим ителәчәк. Шоу сәгатьтә 20 минут булачак, сәгатьтә 20 минут. Ул аның бер менә алар бөтенесе дә менә Гүзәл ханым әйтеп китте, бер стильдә кара ак. Шулай ук безнең менә бу шоуда була зур экран махсус бу шоу өчен әзерләнде. Экранда бик күп мәгълүматлар була, фото һәм видео мәгълүматлар шоу барышында. Тагын бер серне, экран менә шушы көнгә яңа экран кайтачак безнең. Аллаһ буйрса, көтәбез. Һәм киемнәре дә махсус менә тектерделәр, тегелеп бетәчәк, киемнәре, аяк киемнәре дә шундый кара авангард формасында текстиль сайланды, индивидуаль пошив дип әйтәсем килә, һәм ул бер көнлек өчен генә түгел, ул киемнәр, костюмнар. Ул безнең репетициягә да һәм кайбер спектакльләргә дә менә бу киемнәрне мин һәм башка режиссерлар куллана ала. Ул теге многоразовый костюмнар да булачак, Алла бирсә. Менә ул корылган, әйткәнемчә, театрның гомуми туганнан алып хәзерге көндә ничек яши, нәрсә белән яши, нинди экспериментлар бар, нинди спектакльләр, нинди канатлы мизгилләрне, кичерешләрне күрсәтә торган шоу сәгатьтә 20 минут. Анда иҗат группаларында мин, Нурбәк, Йолдыз Миннуллина сценарист, видеограф Гөлчәчәк фамилиясен белмим. Шәйхетдинова. Менә гомумән бөтен труппа һәм фотограф Рамис шулай ук тәкъдим ителәчәк. Аның фотолары да әлеге шоуда сәгатьтә 20 минут. Һәм икенче бүлеге котлаулар ярты сәгать. Котлаулар да гади генә түгел, аерым бер анда теге театраль нюанслар булачак, гади генә түгел. Менә анысы каядыр шулай 30 минутка. Бу шимбә көнне булгач, без аны сәгать 4-тә башларга булдык, чөнки аннан соң без әле театр белән ресторанга барачакбыз. Һәм инде менә бу үзгәрешләр турында әлбәттә Нури абый сезнең фикерендә беләсе килә. Менә театрдагы соңгы арадагы үзгәрешләр, бу яңартулар, сезнең мөнәсәбәтегез нинди моңа? Минем ишетеләме? Ишетелә? Минем мөнәсәбәтем яхшы, чөнки менә 30 ел, 31 ел, менә шушы дәвр эчендә безнең театрда 5нче директор алышынган икән, 5нче директор килгән яңа. Менә ул дәвр эчендә булды, ул ниндидер логотиплар эшләү, ул Фәрит Әхмәҗанович тарафыннан да булып алды, ул логотиплар, ләкин теге афишаның башы һәм чакыру билетларыннан, чакыру кәгазьләреннән ары уза алмады. Аннан соң Муртазин тырышып карады, Мансурдин Нурич шулай эшләп нәрсәдер карадылар, ләкин менә шундый киң масштабта, шундый зур яңалыклар белән һәм
киң аның теге әйтергә теләгән фикерләре белән менә шушындый әйбер белән мин беренче очрашып 30 ел эчендә мин бик канәгать. Конечно, моны оештырган һәм башкарып чыккан безнең җитәкчебезгә бик зур рәхмәт. Театрның әлбәттә менә яңа сулыш алуы дип әйтим инде. Менә бу сезонда теге яңа директор билгеләнгәч һәм бер артлы яңа премьерлар чыгып килде. Ничектер эш дәвре башкача яңа бинага күчкәч, безнең инде 30 ел азапланып йөргәнне беләсездер инде, бер җирдән бер җиргә сикереп, һәм менә шушы бинаның мин кемгәдер интервью биргәндә әйттем, хәзер безнең театрның, мәйтәм, 2 катлы театрыбызның һәр квадрат метрында эш бара, файдалана дип әйткән идем. Менә шуның шикелле кырмыскалар шикелленә әйтеп үттеләр. Бөтен беренче этаждан алып икенче этажга аның әле подвалларында да эш бара торгандыр. Шуңа күрә бик кызу эшлибез. Хәерлегә булсын, уңышка булсын дим. Хөрмәтле коллегалар, әгәр сорауларыгыз булса, рәхим итегез. Татар-информ, Рузилә Мөхәммәтова. Менә бу логотиплар буенча тамашачы дип инде социаль җитәкләргә файдаланучылар белән театрның үз фикере туры килдеме ул тулысынча? Рүзилә, мин әйтеп киткән идем, мин хәтта менә санап чыгардык, Инстаграмны гына санап өлгермәгән идем. ВКонтакте сез Гөлүсә процентларны әйтеп үтәргә дә мөмкиндер. Менә Гөлүсәгә бүген язам, Инстаграмны гына санап, мин саный башладым кичә. Буталып беттем, шулкадәр бик күп кешеләр кергәннәр, һәм алар татарлар гына түгел, шуңа ниндидер зур кызыксыну. Менә Айыповныкы 33, Илдарныкы инде кызылы каралы Ангелина 119 һәм ишенчесе Айгөл Гыйлметдинованың 93. Бу Инстаграмда. Аннан соң безнең ВКонтакте, аннан Инстаграм минеке бар иде, анда шулай ук шундыйрак бара. Менә нидә Фейсбукта Илдар Айыповныкына күбрәк. Анда теге татар, менә аның үзенең шилтәрләрендә куйгангадыр бәлки, менә татар җәмәгатьчелеге, татар яшьләре күбрәк, менә безнең дә театр яшьләре күбрәк, менә Айыповныкына. ВКонтакте шулай ук бу безнең сайлаган логотип 44% җыйган. Айгөлнеке ишка 39%, һәм инде Илдарныкы 17%. Шулай әйтеп, узасым килә менә бу логотипларга тавыш биргәндә безнең театрның коллективы да катнашты. Менә әзерләдек без әрҗә, анда 16 номер, Сайлап алынганнар. Сайлап алырга мөмкинлек. Ул демократик рәвештә булды, ул миңа бик ошады. 18. Иң кызыгы, менә шушы сайлап алынган 18 логотипны куйдык бит инде, аноним тавыш бирде. Бөтен хезмәткәрләр, монда инде тегүчеләр дә, бутафорлар да, реквизитлар да, актерлар гына түгел. Инде анда менә Илдар Айыповныкы беренчелеккә чыккан, ике тавышка күбрәк яныкы. Ягъни менә безнең театрда шундыйрак, социаль челтәрләрдә Илдарның икенчерәк булды. Ondan soң безнең жюрида булды бит инде Репин институтын бетергән белгечләрдә, Союз дизайнеров Республики Татарстанда члены и әгъзалары. Ondan рәссамнар, дизайнерлар бик күп катнаштылар. 20дән артык кеше булды. Бик олы комиссия булып чыкты ахырында. Шуңа профессионаллар күзлегеннән бу безнең беренче алган орынны бик көчле логотип дип әйттеләр, дип таптылар. Оннан соң менә икенче урынга яшьләргә калипкә бик туры килә, матур булачак дип әйттеләр. Айрун язмалары да монда инде безнең нигезебез, тамырлар да шул яшьләрнең һәм анда менә безнең калипнең логотипыннан чыннан да туйыбрак киткән идек. 5 ел эчендә ул бик Булат Гыйлванов кайчандыр ясаган. Әлбәттә ул безнең өчен бик теге ярки булып без килеп кердек. Хәзер инде бераз сүрелергә дә мөмкин, чөнки инде без хәзер стабильләштек, инде безне беләләр. Хәзер бераз гына башка заманчаракны
алсак, бер дә кымаучы итмәс. Рәхмәт. Тагын сорауларыгыз бармы? Алина Мневалиева, Ялкын, менем шундай сорау. Гомумән, әлеге конкурста сез санадыгызмы, күпме студент катнашкан, күпме укучы теге саннар белән, күпме өлкән кеше? Һәм барлыгы ничә кеше катнашты? Ләкин барлыгы 43 булды бит безнең. 43 иде, 43. Гөлүсә 43 бит яздык. Иң беренче, ләкин аларның кайберләре менә бер-берсен кабатлаган, ниләр менә аны әйтте, кемнәр сайлап алганында. Аларны без төшереп калдырдык беренче этапта ук, чөнки бик күп булыр иде. 43-не сайлау да актерларга да, теге менә файга алып куярга да ул бик авыр. Монда менә иң-иңнәр, әле менә Звезда Поволжьедан килгән Рәшит абый. Ул да карап йөрде файеда, башка менә ул көннәрне менә 2 көн барды безнең актерлар сайлады. Бүтән җәмәгать кешеләре дә карап, хәтта менә бу ишлеккә кермәгәннәрне сайлаучылар да булды. Ләкин һәрбер кешенең үз фикере, сез беләсез, соцҗелтәрләрдә хәтта берсе дә нормаль түгел моның дип язучылар да булды. Һәрбер кешенең үз фикере. Гүзәл, ул менә укучылар улларга килгәндә сорау шундый иде. Студентлар, Иң күп студентлар. Менә училищедан гына безнең ничә эш иде, Розалина апа? Микрофонга ярыймы? 32 логотипа были представлены на первом этапе из Казанского художественного училища имени Фешина. То есть Студентлар, иң күп студентлар иде. Чөнки беренчедән өлкән инде исем алган дизайнерлар өчен аның хакы 30 мең логотип өчен ул чыннан да яшерен батырын түгел инде. Бик зур сумма түгел. Без хәтта Илдар Аюпов катнашуын алып торадык бераз, ләкин безгә бик рәхәт булды. Бар иде берничә дизайнер, хәтта менә без инде сайлап бетереп шушы 300 сум куйгач, Ратмир дигән фамилиясын уныттым. Ахияров, ул да инде безгә җибәреп тә карады, социаль челтәрләрдә дә куйды. Бик кире өлгермәгән идем менә вакытында дип өлгермәүчеләр дә булды. Инде аннан да дизайнерлар булды тагын берничә минем почтага җибәрүчеләр дә, ләкин барыбер да менә сайлап алынганнар иң лаеклылар дип уйлыйбыз. Рәхмәт. Тагын сорауларыгыз бармы? Бер сорау мөмкин. Менә хәзер бу вариант сайлап алынган икән, соңгы сүзне Гүзәл Сәгыйтова әйттеме? Бу Гүзәл Сәгыйтова Ринат Аюпов белән Гүзәл Сәгыйтова әйтте. туры килде. Туры килде. Менә әгәр дә күрсәгез, ак кара пиджак, ак һәм кызыл ирен бүген логотипка туры китереп. Чыннан да ни өчен беләсезме? Бәлки кайберләр әйтерләр инде бу балалар театры бит, андый фикерләр дә булды, кара белән эшлейсез дип. Ләкин менә иң алга киткән түзләр без карадык, анализ ясадык, алар да шундый менә стильдә. Яки бу бит балалар гына түгел, түз театр юных зрителей, яшүсмерләр һәм яшьләр аудиториясе өчен. Менә без хәзер 30 еллык Розалина апа шулай безнең дизайнерыбыз ясады афиша, сез аны күрсез, ул шундый яшьләрчә булып тора, менә шушы стиль белән. Безгә ошый. Һәм әлбәттә инде без сезгә уңышлар телибез. 22 декабрь көнне тагын очрашырбыз дип уйлыйбыз. Шулай бит. Менә безнең фотографыбыз Султан абый хәзер күмәк фото ясарга тәкъдим итә җиңүчеләр белән. Рәхим итегез. Тагын бер генә әйтик әле. Безнең пресс-показ булачак, Гөлүсә. 12-се бит. 12 сәгать 3-тә пресс-показ Лейла ва Мәҗнүнне Ринат Аюпов чыгара. Бу инде сәхнәдә тамаша барачак, 40 урын гына. Без хәтта 30 дигән, менә Ринат абый, әйдәгез инде бераз акча эшлик театрга. Тагын 10 урындыкны истәдек. Шуңа күрә, әгәр дә инде журналистлар сез килсәгез, без бик шат булырбыз шушы пресс-показга. 15-16 декабрьдә безнең Лейла Мәҗнүн, 22 декабрьдә инде без тамашачы җыймыйбыз, инде менә безнең белән эшләгән журналистларны кунак буларак чакырабыз. Килегез, рәхим итегез. Шу. Рәхмәт, киләбез.